Башкортстанның Миякә районында яшәүче милләттәшләребез Казанга килеп, Муса Җәлил һәйкәле янында очрашу үткәрделәр. Алар якташлары һәлак булган төбәкләргә барып, сугыш кырларын күреп, аларның күмелгән урыннарына баш ияләр, чәчәкләр салалар. Миякәдән иң беренче килгән нокта ул Казан шәһәре. Һәм бу очраклы түгел. Биредә Муса Җәлил һәйкәле янында алар якташлары Галлянур Бухараевны искә алдылар. Әйе, Муса Җәлил һәм аның 10 көрәштәше белән бергә Берлин үзәгендә 45 елда җәзалап үтерелгән шәхесләр арасында Сәлим Бухаров дигән дә кеше бар. Сәлим Бухаров Миякә районыннан туып үскән һәм аның чын фамилиясе Галлянур Бухараев. Миякә татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Вилсур Нафиков җитәкләгән экспедиция Казанда чагында алар Җәлил һәйкәле янында очрашу вакытында каһарманлык, туганлык, якташлык һәм милләтпәрвәрлек, ватанпәрвәрлек турында чыгышлар ясадылар. Менә без үзебезнең туган як Миякә ягыннан үзебезнең якташ Сәлим Бухаровның истәлегенә атап, бүген без менә шушы Казан каласына килдек. Сәлим Бухаров бездә Галлянур Бухараев исеме белән безнең Миякә районында Галлянур Бухараевны бик хөрмәт итәләр. Аның исеменә районда безнең урам исеме бирелгән. Аның исемендә бүгенге көндә районның уртасында безнең ял паркы төзелә. Галлянур Бухараев исеме бирелә. Менә без бүген Казандабыз. Безнең үзебезнең шушы проектыбызның bütün уйларыбыз үзебезнең сугышта югалып калган, һәлак булган безнең ата-бабаларыбызны искә төшерү. Безнең юлыбыз узын. Әле безнең беренчесенә генә килеп туктадык. Безнең әле бик күп юллар үтеп, 6000 километр чакрымнан артык юллар үтеп, безнең 10 көн йөрисе вакытыбыз бар. Биредә шулай ук яугыр шагыйрь Фатих Кәримнең кызы Лейла Фатих кызы Кәримова да булды һәм чыгыш ясады. Вилсур Нафиков үзенең чыгышында шушы экспедицияны, шушы сәфәрне батырларны онытмау өчен оештыруларын әйтте. Башкортстанның Миякә районыннан чыккан бу экспедицияның киләсе ноктасы Мәскәү, Петербург һәм башка Бөек Ватан сугышы вакытында каты сугышлар барган һәм якташларыбыз һәлак булган урыннарда. Бүтән дөнья татар конгрессы башкарма комитеты менә бу экспедицияны шатланып кабул итә һәм сезне шушы сәфәргә чыгуыгыз белән тәбрик итә һәм зур уңышлар, хәерле сәфәрләр тели. Рәхмәт, рәхмәт. Миякә районы татарларының конгрессы бар икән һәм безнең татар вәкилләре менә шундый зур юлга чыга икән һәм шушы илне саклаучыларның исендә тота икән. Бу башка халыкларга да, үзебезнең татар халкына да, Татарстандагы татарларга да, башка якларга да яхшы үрнәк булып тора. Бу Миякә районы билгеле татарлар, башкортлар һәм башка вәкилләр, чуашлар матур итеп яшәгән як, мин үзем шул дин буеннан булгач яхшы беләм. Башкортстан кунаклары, Бүтән дөнья татар конгрессы башкарма комитеты янына да килделәр. Алар Җәлил театры, Ирек мәйданы янында барып фотога төштеләр. Казанда булуның ахырында Уфа, Башкортстан кунаклары Нариман урамы 62-нче йортта урнашкан милләт йортында булдылар. Рәүф Хәсәнов берничә ел элек бу җимерек бинаны тергезеп, тарихи һәйкәлне тергезеп, биредә шундый кызыклы мәгариф чараларын, мәдәни чараларны, дини чараларны үткәрә торган шартлар тудырган иде. Милләттәшләребез милләт йортында мәҗлис кырганнан соң яңадан сәфәргә чыктылар. Киләсе тукталыш аларның Мәскәүдә.